Өфе районы эргәһендә археологтар табышы. Йәйге археологик экспедиция барышында тарихчылар бер юлы 2 торакка юлыга. Табылган тимер китәктәре, көршәк ярсыктары һәм вак мал һөяге калдыктары археологтарга Хикият елгаһы үҙәнендә үткән буаттарда тормыш кайнауы турында һөйләй. Ер катламынан тарих эзләрен барлаусылар хакында хәбәрсебез Гүзәл Борханова репортажы. Бұл біздің язу мән кышак калдыгы, гарәп телендә язу бар. 3-нче курс студенты Гайса Батталов бұл кумарткалар аша күп мәгълүмат алу мөмкинлегенә ия буласак. Казу эшләре барышында табылган һәр предмет махсус кумталарга тултырыла һәм исәпкә алына. Керамика килә, һөяктәр, каза һөяктәре, хар көрәктәре, ашагандар костерда ятлар, усакта. Галим археологтар бында 18-19 буаттарда рус авылы булган дип фаразлай. Бұл торакта казан, күмер калдыктары һәм күпләп мал һөяктәре табылган. Хикият елгаһы үҙәне хужалык һәм сауда мөнәсәбәтләре куру өчен уңайлы ердә урынлашкан. Археолог тикшерүләр алып баручы галимдар ер катламын кадып тиешле мәгълүмат ала. Безнең уйлавыбызча, мөгрәп булган. Ул янып эшерелеп төшеп, астта төрле кумарткалар калдырган. Шуга безнең уйлавыбызча, безнең өчен бу мөгрәп бик әһәмиятле. Яшьтәргә археологик экспедициялар катнашу зур яуаплылык өстәй. Улар тәҗрибәле остазлары белән тарих төпкелләрен барлай, фән өчен яңа асыштар табырга булышлык итә. 2нче ел киләм, былтыр Старый Киргизовла кадагайнык. Быел монда килдек. Табышлар бик күп инде, күбрәк көршәк батыктары, керамика кисәкләре, менә тимер кастрюль ватыгылайн, котел. Археологтар киләсәктә казу эшләрен артабында дәвам итеп, тагыла күләмлерәк проектларга тотынырга теләк белдерә. Бу торакта галимдар бер юлы 2 катламга юлга, тәүгеһе 18-19 буатты, ә икенчесе 13-14 буатты сагылдыра. Беренче катлам икенче катламдагы кумарткаларда хаклап калырга булышлык итәлә инде. Рөхсәтсез казучыларның металл эзләү аппараттарында беренче катламдагы тимер кисәктәре өстәмә фон булдыра һәм казучылар бу урындарды казудан туктай. Яшьтәрне гыйльми эшкә өйрәтүче галим Әлфия Султанова тарихчылар династияһын дәвам итә. Атаһы хөрмәтле галим Нияз Абдулхак улы Көньяк Уралдың тимер дәверен ентекле өйрәнә. Бахмут, Кушнарин, Курмантау, Караякуп кебек археологик мәдәниятләрне системага һала. Уралдың һәр төбәге археологтар өчен хазина дип әйтер булган ардаклы галим. Әлфия Нияз кызы атаһы кебек үз белгәннәрен яшьтәр белән археологик экспедицияларда бүлешә алуына бәхетле. Дело в том, что Башкирский госуниверситет ежегодно... Уку һәм производство практикаһы сектарында Башкорт дәүләт университетында ел һайын археологик экспедиция оештырыла. Студенттар еш кына практиканы, этнологияны өйрәнүче галимдар белән берлектә үтә. Мәдәният министрлыгы ла безнең эштә финанс ярдәм күрһәтә. Археологик тикшеренүләр өчен был төбәк осраклы хайланманы. Без бында алтын урда дәвре эзләренә юлыктык. Ялан шартларында эшләү һәм гыйльми эзләнүләр үткәрү егет-кызларны сыдамлыкка һәм бердәмлеккә һынай. 1 июльдән башлаган казыну эшләре рамлы бара. Еш яуган койма яңгырлар гына авырлыклар һәм өстәмә мәшәкатьләр тудыра. Әмма яшь археологтар бер нәмәгә карамай үз максатына ирешмәкче. Чөнки улар тапкан артефактлар һәм кумарткалар да киләсәктә тарих агышын билдәләргә ярдәм итәсәк. Гүзәл Борханова, Рөстәм Сәйфуллин, Яңлыктар, Өфе районы.